Biz buna kadar 2011 yıldan başlap Spartakovskiy урамында балалар үзәге буларак эшләп килдек. Һәм безнең анда кыска вакытлы көн төркеме эшләп килде 20 бала өчен. Бу яңа мәркәзебезне ачуның ихтыяҗы шунда булды. Бу ярты көнлек төркемгә безнең 100гә якын бала чиратка басты. Һәм без шушы ихтыяҗны исәпкә алып, шушы балаларның, шушы әтиәннәрнең мәнфәгатьләрен канәгатьләндерү өчен нәкъ менә шушында үзәк булдырырга карарга килдек. Һәм бу безнең үзәк форматыннан зуракка үсеп, ул мәркәз форматына әйләнде һәм без аны тулысынча сабыйлар мәркәзе дип атыйбыз хәзерге вакытта. Бу мәркәз балалар өчен генә түгел, әниләр өчен, декрет ялында булган әниләр өчен аралашу, эшләү, нинди булса мастер-класслар уздыру форматы өчен дә уңайлы. Безнең хәзерге вакытта 2 зур юнәлеш эшләп килә. Берсе аның дәресләр форматында, ягъни кеше бала аерым дәресләргә генә йөри һәм кыска вакытлы группа форматы. Монда балалар 9нчы ярттан килеп, кичкә 3-кә хәтлек монда дәресләр укырга, ашап, то есть көн дәвамында бөтен дәресләрне алып китәргә мөмкин форматта яшиләр. Икенчесе аерым дәресләр, бу безнең 6 айдан 6 яшькә хәтлек балалар өчен 5тән үстерү дәресләре, 5тән үстерү дәресләре, иҗат дәресләре, мәктәпкә әзерлек, инглиз теле дәресләре безнең тулы форматта 2 үзәктә дә бара хәзерге вакытта. Әгәр без үзебез шушы проблеманы хәл итү өстендә эшләмибез икән, үзебезнең балаларыбызга татар телен өйрәтергә теләмибез икән, безнең өчен бу эшне беркем дә башкармаячак. Һәм без менә нәкъ шушы туганнан алып 6 яшькә хәтлек балаларны үз өстебезгә алып һәм татар телен өйрәтергә телибез икән, бу безнең шундый зур эшебез һәм зур миссиябыз. Әлбәттә, урамга чыгып татар телен бетерәсез дип кычкырып йөрү дә файдалыдыр. Ләкин кеше эшләмәй икән, кеше нинди адымнар атламый икән, бу лаф урып кына йөрүнең файдасы булмаячак. Шуңа күрә һәр кеше үз көченнән килгәнчә күпмедер бу ситуациягә бәйле эш эшли ала икән, эшләсеннәр һәм бу һәрвакыт үзенең җимешен бирәчәк. Бик яратып йөрдек. Балага үземә дә социализация булсын дип инде, тәрбия методикалары бик ошый инде. Бик үземдә укытучы буларак теге чамалыйбыз. Шуңа күрә укытучыларын бик яратабыз. Баланың үсешендә дә бик зур роль уйныйлар. Файдасын күрдек, сиздек. Әниятиләр белән, башка балалар белән дуслашып, нитеп шундый менә матур атмосферада укып бардык шулай. Күбрәк булса без бик шат инде. Татар садиклары да бар үзе, дәүләт садиклары, анда барыбер төрле балалар, менә без кызыбыздан да сизәбез, анда да барыбер урысча өйрәнә, урыс сүзләрен апкайта, бер соф татарча булса күбрәк бик шәп булыр иде. Мәркәзләр балалар өчен төрле чаралар уздырылса, әти-әниләр өчен чаралар уздырылса, без бик шат инде. Менә үзем укытучы буларак, өйдә, гаиләсендә, аннары дип әйтик, балалар бакчасында соф татарча сөйләшкән баланың мәктәпкә килеп, урыс телен белмәү мөмкин түгел инде. Башкаткан әле 3 яшь кенә дип әйтсәк тә, барыбер уйламый түгел, кайларга бирергә, ничек укытырга, бардыр белешергә тырышабыз, ул тагын да кирәктер. Күңелне биреп, алай теге тыныч күңел белән балаларын бирерлек әле хайран мәктәпләр кирәктер. Әлбәттә, туган телен белергә тиештер, һәр бала, һәр әти-әни аны бирергә тиештер. Аннары үзе бала карарга тиеш, үзе карар, кирәкме туган теле, юкмы? Әлбәттә, без үзебезнең ничек әйтәм, үзебезнең өчен, без бала өчен бирергә тиешбез дип уйлыйм. Гаиләдә генә саклап калып булмый. Әлбәттә, мәктәптә дә, балалар бакчасында да тел бирелергә тиеш. Моның өчен күп көч, тырышлык куярга кирәк. Тәрбиячеләр дә монда менә безнең группада 2 тәрбияче, 1 тәрбияче саф татар телендә генә сөйләшә, 1 тәрбияче инглиз телендә генә сөйләшә. Шул концепцияга карап, шул концепция безгә бик ошады һәм шуның өчен без менә бу үзәккә балабызны бирдек. Күрә кызыбыз ул рус телен өйрәнәчәк, аның белән без проблема күрмибез инде, чөнки тирә-якта, урамда, площадкаларда